Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Толпаннар тагын активлаша. Үрмәк күч сыманнардан нинди ысуллар белән сакланырга мөмкин? Быел парта артына 75 меңгә якын укучы утырачак. Яңа уку елына мәгариф учреждениеләре әзерме? Алар тагын уяндылар. Толпаннар активлыгының икенче дулкыны август ахырынан көтелә һәм ул октябрь башына кадәр дәвам итәчәк. Мондый фаразны Роспотребнадзор белгечләре бирә. Нәкъ менә шул чорда аларның күбесе урманга, гөмбәгә йөри. Үрмәк күч сыманнардан нинди ысуллар белән сакланырга мөмкин? Алдагы материалда. Бик күләмдә толпаннар үзләрен өйдәге кебек хис итә дип сөйли Роспотребнадзор хезмәткәрләре. Алар өскә күтәреләләр һәм янына кеше узганда киемгә ябышалар. Тәннең ачык өлешен тапканчы аның буйлап шуышалар. Бу муен, баш, култык асты булырга мөмкин. Клещи, да, любят именно дождливую погоду. Они боятся, как сказать, сухости, что ли. И поэтому у них оптимальная температура как раз 16-20 градусов. И дождливая погода. Но я понимаю, что население в дождливую погоду старается в лес не ходить, поэтому сейчас погода наладится, да, грибы появятся и клещи там ждут. Быел чалда толпан тешләүнең 883 очрагы теркәлгән. Иң күп күрсәткеч май аена туры килә. Үрмәк күч сыманнардан кешеләргә нигездә бакча ширкәтләрендә, урманнарда һәм якын тирә районнарда һөҗүм итә. В городе в этом году зарегистрировано 2 случая клещевого энцефалита. Правда, все укусы клещами по этим случаям были в Менделеевском районе, и второй был в лесах Республики Башкортостан. В 2025 году зарегистрировано у нас 3 случая клещевого боррелиоза. Толпаны мустақил рәвештә алып ташларга кирәкми. Өлкәннәргә ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсе травмпунктына балаларга Кама балалар медицина үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Алынган толпаны тикшерү өчен йогышлы авырулар хастаханәсенә илтергә кирәк. Ул куркыныч авырулар таратучы булып тора. Толпаннардан саклану өчен медикларның киңәшләрен үтәргә кирәк. Одежда должна быть обязательно закрытой, головной убор обязательно должен быть. Одежда должна быть светлых оттенков. Обязательно можно взять с собой спреи от клещей. Желательно и чтобы взрослые всегда проверяли детей после того, как они сходили на прогулку в лес. Балаларны гына түгел, үз-үзегезне дә тикшерергә кирәк. Моннан тыш яңа өзелгән үсемлекләрне шунда ук фатирга яки өйгә кертергә киңәш ителми. Шулай ук толпан энцефалитыннан һәм аның авыр нәтиҗәләреннән вакцинация ярдәм итәчәк. Аны яшәү урыны буенча поликлиникаларда ясарга мөмкин ди табиблар. Толпан активлыгының икенче дулкыны октябрь башына кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 2 сентябрьдан Чаллыда җылылык челтәрләрендә йомгаклау опрессовкасы башлана. Бу хакта атналы киңәшмәдә Татэнерго ачык җәмгыятенең филиалы Чаллы җылылык челтәрләре директоры Айрат Зайнуллин хәбәр итте. Бу чорда бөтен шәһәр буенча кайнар су белән тәэмин итү сүндереләчәк. Гидравлик сынаулар барышында челтәрләрдә барлыгы 150 хилафлык очрагы ачыкланган. Барлык кимчелекләр дә бетерелгән. Быел 20 километр озынлыкта җылылык челтәрен алмаштыру планлаштыра. Хәзерге вакытта эшләр әлегә яңартып өлгермәгән 2 чакрым озынлыктагы участокта алып барыла. Айрат Зайнуллин сүзләренчә, барлык эшләрне 15 сентябрьгә кадәр тәмамлау планлаштырыла. Через неделю осень. Надеемся, конечно, опять на бабье лето. Но я думаю, что на Бога надейся, а сам не плашай. Если по-серьезному, то нужно готовиться к разным вариантам развития событий. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бардык мәгариф учреждениеләрдә 1 сентябрьгә әзер. Быел парта артына 75 меңгә якын укучы утырачак. Бу узган ел белән чагыштырганда 600 балага күбрәк. 1 сыйныфка 6 мең ярымга якын яшь чаллы барачак. Яңа уку елына 2 мәгариф учреждениесенә капиталь ремонт ясалды. 7сендә азык-төлек блокларына капиталь ремонт үткәрелде. Все работы завершены. Сегодня идет уже пусконаладочные процессы, они тоже в стадии завершения. И 1 сентября мы всех наших гостей, всех наших руководителей
ожидаем принять участие. Это будет понедельник. Стандарт ая киімі бар кішіге де туры келмей, ая киімі сойлағанда оңайлылы һәм жойлы болу мөһим факторлар болып тұра. Андайларны Беларусия ая киімлері күргәзмәсендә табарға мөмкин. Ул элекеге балалар дөньясы бинасы үзәкрәт сәүдә үзәгендә урнашкан. Моннан тыш шаллар өчен күп төрле Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Ашыгыз. Күпләр ая киеме сойлағанда кыйынлыклар белән очраша, ләкин Беларусия ая киемнәре күргәзмәсендә җайлы ая киемнәре табу мөмкинлеге бар. Бирдә проблемалы аяклылар да үзләренә матур һәм уңайлы ая киеме сойлый ала. За счет своей большой полноты и высоты носа данные туфли подходят на любую ширину стопы. Благодаря застежке молнии сбоку нашим покупателям с высоким подъемом гарантировано удобство надевания и снятия, даже при отечности ног. Подошва из вспененного полиуретана с добавлением каучука прослужит долго благодаря своей амортизационной способности. Табигый күннән эшләнгән яхшы сыйфатлы Беларусия ая киемен үз тәҗрибәләрендә бәяләүчеләр аны башкага алыштырмаячак. Для больных ног, вот, допустим, это самая очень удобная обувь. И я вот купила зимние сапоги и очень довольна. Это самое мне удобно, самое главное. Ярминкәдә шулай ук Төркия текстиле белән дә танышырга була. Одеялар һәм мендәрләр, урын җир әйберләре, плитлары барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм на метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность белья. Беларусия ая киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил урамы 55Б элекеге балалар дөньясы бинасы үзәкрәт сәүдә үзәгендә алырга була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 2 сентября с 11 до 13:00 в медицинском центре Ликон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман, 106, 48 комплекс. Компания Толла. Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39.